Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге буларның барысы да безнең тапшыруда. Бүген безнең программада. Халкым диеп янган йөрәк, шәхесләр сәхифәсендә Камил Матыйгый. 20-нче гасырның мәгърифәт гасыры итүчеләренең берсе, әлбәттә, Камил Матыйгый. Халык күңеленә достаннар аша. Дастан яшәргә тиеш. Ул яши кайда? Ул башкаруда. Башкарылса, укылса, көйләнеп җырланылса, әйтелсә, көй белән әйтелсә, менә аның яшәүше. Барыш районында татар теле көне. Эти по-русски как будет? А мама по-татарски как будет? Мама по-татарски. А? Нене? Нене. Габдулла Тукайның бөек шагыйрь булып формалашуында зур роль уйнаган шәхес нәкъ менә ул нәшер иткән газет-журналларда татар шагыйренең беренче шигырьләре басылып чыга. Сүзебез күренекле нәшир, журналист, язучы һәм бик моңлы тавышлы җырчы Камил Матыйгый турында. Быел аның тууына 140 еллыгын билгеләп үтәләр. Габдулла Тукай әдәби музейында Камил Матыйгыйга багышланган «Халкым диеп янган йөрәк» дигән әдәби музыкаль кичә узды. Чарада Россиянең төрле төбәкләрендә гомер итүче туганнары да катнашты. Шәхесләр сәхифәсендә Камил Матыйгый турында сөйләрбез. Ай кая ol kön kibizdə tapdırılar bari. Аны моң патшасы Татар Шаляпина диләр. Беренче профессионал татар эстрадасы башкаручысы Камил Матыйгый концерт программаларын үзе төзи. Репертуарында халык җырлары, моңа степ, Тукай, Думави шигырьләренә ул көй язган җырлар. Габдулла Тукайның Парад шигыренә дә көй яза һәм ул халык арасында тагын да танылу ала. Озын буйлы, төз гәүдәле, куе кара чәчле сәхнәдә үзен иркен тота. Әнә шундый мәһабәт шәхес Камил Матыйгый 1883 елның 25 февралендә Казакстан Республикасының Җаек шәһәрендә Мулла гаиләсендә дөньяга килә. 15 бала арасында иң өлкәне. Әтисе Җаекта Матыйгый мәдрәсәсе булдырган Матыйгулла хәзрәткә аерым тукталып үтәргә кирәк. Ул тумышы белән Татарстанның Кайбыш районыннан кичкенәдән ятим калган. Халык караган, тәрбияләгән һәм инде Матыйгулла хәзрәтнең шундый зиһенле булган, хәтере яхшы булган 5-6 яшендә инде Коръәннең берничә сүрәсен яттан сөйләгән Матыйгулла хәзрәтне Кышкар районындагы мәдрәсәгә җибәргәннәр һәм ул Кышкар мәдрәсәсендә булачак шагыйрь Габдулла Тукайның әтисе белән бергә укыган. Тукайны Тукай иткән кеше дә Матыйгулла хәзрәт бит. Үзенең мәдрәсәсендә укыта, соңыннан үзенең гаиләсенә кертә, үз баласы итеп тәрбияли. Не менее значимыми фигурами в его жизни были две удивительные женщины. Это его мама Гизенас Бустай и его жена Зарифа. Это были очень образованные женщины. Моя прабабушка Гизенас, она организовала женское медресе в Уральске. Камил Матыйгыйның нинди мөхиттә үскәне шуннан күренә дә инде. Башта Матыйгый мәдрәсәсендә укый, ә бу алдынгы карашлы җәдиди уку йорты булган. Аннан Казандагы Касимия мәдрәсәсендә, аннары Каһирәдә, атаклы Әл-Әсхәр мәдрәсәсендә белем ала. Ә инде 1902 елда Мисырдан кайткач, әтисе мәдрәсәсендә мөгаллим булып эшли башлый. Мантык, гарәп теле һәм әдәбияты, Коръән тәфсире, ислам хукукы кебек фәннәр укыта. Шәкертләре арасында Тукайда булган. 20-нче гасырның мәгърифәт гасыры итүчеләренең берсе, әлбәттә, Камил Матыйгый. Янып торалар. Аның дәресендә утыру өчен, анда керү өчен. Димәк, ул әле мөгаллим дә, ул полиглот та бит әле. Күп телләр белә. Ул кайда яшәсә, шунда вакытлы матбугат булдыру өчен тырышучы һәм басмаларында ул үзенең хикәя парчаларын, юл язмаларын да урнаштыра. Менә ул шушы Җаекта име. Иң башта рөхсәт фәлән сорап тормастан Мәгариф дигән журнал чыгара башлый. Аны тиз генә белеп алып тыялар. Әл-Гаср җәдид кул язма журналында чыгара башлый. Анысын да тыялар. 1905 елгы инкыйлаб нәтиҗәсендә башка халыкларга да дин тоту, вакытлы матбугат чыгару, спектакльләр куярга рөхсәт ителә. Камил Матыйгый да киң кулач алып эшли башлый. Чыгаралар игълан дигән бер брошюра, 20 бит чамасы.
Һәм шунда Камил Мутыйгый әлбәттә бу булачак журналның программасын бирә. Габдулла Тукай да ялгып кына, тартынып кына үзенең ике шигырен тәкъдим итә. Шул рәвешле Габдулла Тукай дигән шагыйрь барлыкка килә. Китмәсен кәйфең мөхәррир, тенсез дисәләр дә, син аларга бал биргәндә, сиңа агул бирсәләр дә. Камил Мутыйгый 1905-1907 елларда Әл-Гасыр Әл-Җәдид журналы, Фикер газетасын, Уклар дигән юмор сатира журналын нигезләүче, аларның нашире һәм мөхәррире. Камил Мутыйгыйның янында һәр вакыт Габдулла Тукай була. Когда дед кеткән материал алырга, он же редактором был, там надо и бумагу купить, и краску, и шрифт купить. Калган редактором Габдулла. Они печатали прогрессивные материалы, критиковали баев, и все эти баи решили их разгромить. Несколько раз громили типографию. Ихний дом тоже. Авырлыклар күп була. Халыкны аң белемле итү өчен төрле юлларга барырга туры килгән. Ул вакытта нәшр итүченең яше 25тән артык булырга тиеш. Камил Мутыйгыйга 22. Әтисе Мутыйгулла хәзрәт кулында метрика кәгазьләре. Ул белешмә бирә. Мутыйгулла хәзрәтне ярты елга, Камил Мутыйгыйны ел ярымга хөкем итәләр. Рәхмәт, Саратовта яши торган бер туган Рудольфлар, аның берсе бик яхшы адвокат, буларның эшен йөртеп, хөкем карарын юкка чыгара. Дөрес монда төп рольне тагын шаир халкы үти башкара. 7000 кеше кул куеп, булар гаепле түгел дигән шушындый инса җыялар. Они сөйледер шундай сүзләр әйтәдер, что бик добрый, бик щедрый, бик активный. Камил Мутыйгыйның 4 баласы булган Хәмид, Дәүләт, Рәфкать, Рәйсә барысына да җыр-моңга сәләт бирелгән. Әле бит Камил Мутыйгыйның сеңлесе дә данлыклы Галия Кайбицкая. Җаекта өйләрендә музыкаль әдәби кичәләр оештырганнар, кунаклар еш булган. И вообще дом Тухватуллиных в Уральске, он был таким негласным культурным центром. И туда тянулась прогрессивная молодежь. Там часто звучала музыка, звучал сильный, бархатистый голос Камиля Мутыйги. И шунда концертлар ясаганнар инде барысы да бергә. Анда Галия Кайбицкая булган инде. Кеше браты, минем әти дә шунда җыр-җырларга өйрәнгән инде. И в основном заводил был Хамид абый, певец, ол җырлаган инде. И аңа карап Галия Кайбицкая кечкенә бала тоже җырлаган инде. Я шунда шул өйдә. И частым гостем был Габдулла Тукай там. Камил Мутыйгыйның улы Хәмидне опера театрының директоры итеп куярга теләгән булалар. Тик 1937 ел җитә. Аны дәүләт машинасы репрессиягә дучар итә. Бу хәл Камил Мутыйгыйның да рухын сындыра. Аны персональ пенсиясеннән дә мәхрүм итәләр. Әдәбият, сәнгать әһелләре аңа багышлап аны тәнкыйть итеп, аңа сатира уты yöneldir şuşulaydı eserlerinde çağıldırırlar. Bu nişkah hissi, ömrü boyu halkın yaşayan, hem indi elbette şundan başka suluşta almayan kişiye bir ağır tesir idi. Hem 1941 yılının yanvar ayında bu indi yaktı dünya bilen sağdulaşa. Менә шуннан соң байтак еллар аның исемен дә телгә алу мөмкин булмады. Ни өчендер Мутыйгыйга карата безнең Казан тирәсендә рекликтән килгән ниндер бер әнә бетермәү кебек бер сүзләр. Аның беренче Бәхетле Мәрьям романы 1903 елда Петербургта басылып чыга. Бу безнең әдәбиятта ни сәбәпледер? Ул роман Telviye olmuyor. Peterburg'da Kırım'da tarihçilen tipografiyada Kamil Mutыйгыйның bir piyesasida neşr etildi. Bu piyesada da bizde eski Kamil var. Камил Мутыйгыйның лайыклы ялга чыкканнан соң язылган 3 пьесасына да игътибар юк ди Лерон Хәмидуллин. Димәк, галимнәргә әле аның иҗатын өйрәнергә кирәк. Уральскида Камил Мутыйгулла хәзрәтнең улын Камилне бик ылы, бик акыллы, шундый, талантлы кеше дип саныйбыз. Без татар оешмасын оештырдык. Габдулла Тукайның урамын ясадык. Без һәйкәл куйдык.
Biz muzey ясадык. Шуларның арасында мин дә булдым. Музейга кадәр шул Мутыйгулла хәзрәт торган өйдә мин дә балам белән яшәдем. Шул өйдә, шул бинада. Моннан 8 еллар элек Тукайның энциклопедиясын әзерләдек. Мин ул энциклопедияны әзерләгәндә бу вакыйгаларны, бу шәхесләрне анда чагылдыру турында уйладык. Үзебез төркем белән һәм анда Мутыйгулла хәзрәт турында да мәкалә бар, Камил Мутыйгы турында да, һәм Галия Кайбицкий турында да мәкалә бар. Музейебездә Камил Мутыйгыга багышланган махсус пишмагыбыз бар. Без анда ул чыгарган Әл-Гасри Җәдид журналының төп нөсхәсе бездә саклана. Без аны экскурсиягә килгән балаларга, өлкәннәргә бикләп күрсәтәбез. Һәм инде менә быел әле май айында 20 майда без Камил Мутыйгының юбилей кичәсен киң кулачлы итеп район масштабында үткәрергә җыенабыз. Үз вакытында аның турында күп нахак сүзләр язылган. Татарның бөек шагыйре Тукайны әйдәп барган, беренче татар газет журналлары чыгарган, шәхесне истә тоту, дөреслекне кайтару татар халкы өчен мөһим. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Халык күңеленә достаннар аша. Дастан яшәргә тиеш. Ул яши кайда? Ул башкаруда. Башкарылса, укылса, көйләнеп җырланылса, әйтелсә, көй белән әйтелсә. Менә аның яшәүше. Барыш районында татар теле көне. Эти по-русски как будет? А мама по-татарски как будет? Мама по-татарски. Әле 20-нче гасыр башында гына ата-бабаларыбыз кичләрен шәм, чыра янында җыелышып китаплар укыган, сөһбәт кырган, әмма бу гадәтләр соңгы вакытларда күзәтелми. Анысы аңлашыла да, һәр кемнең үз өендә ут, интернет үткәрелгән, менә Уфа шәһәренең Мәрьям Солтанова исемендәге зыялылар клубы әгъзалары Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан 2023 елны татар дөньясы өчен Достаннар елы дип игълан ителгәннән соң очрашуның мондый форматын яңадан куллана башладылар. Фикер алышыр дастан текстын аңлар өчен бик уңайлы ысул икәненә инандылар. Гомумән дастаннарны өйрәнү юнәлешендә Башкортстан татар иҗтимагый оешмалары актив эшчәнлек башлап җибәрде. Халык авыз иҗатының бу төрен төркемнәргә җыелышып укулар дәвам итә, эпослар уку буенча бәйге игълан ителде, онлайн конференциялар узып тора. Шул чараларның берсендә хәбәрчебез Гөлшат Сафина да булып кайтты. 2023 ел Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан Дастаннар елы дип игълан ителде. Шул уңайдан Башкортстан татарлары халкыбызның онытылып барган шушы иҗаттарына игътибарын юнәлтте. Бүген Уфада татар дастаннары көйләп уку традициясе дигән темага очрашу уза. Әйдәгез без дә кирип карыйк әле. Берең мәрвәр, берең мәрҗән тезелеп сез яр, берең хандыр, яр булсыпсыз яр. Достан якын һәм урта көнчыгышта, көньяк-көнчыгыш Азиядә таралыш алган лира-эпик характердагы әсәр. Тарихыбызның кыйпылчыклары дастаннарда да сакланып калган. Бу төр халык авыз иҗаты белән кызыксынучыларны дастан нинди көй белән башкарылган, бу сәнгать нинди булган, сүз белән музыкаль авазның бергә барышы тәэсире нинди дигән сораулар борчый. Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге бинасында узган чарада бу сорауларның байтагына җавап ишетергә мөмкин иде. Татар телендәге дастанның үзенчәлеге бар. Ул ике юнәлештә. Беренчесе аның төрки җырларына караган, дөньяви хәлләргә караган героик эпос. Россиянең атказанган Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты, Уфа дәүләт сәнгать институтының вокал сәнгате кафедрасы профессоры Идрис Газиевның татар җәмәгатьчелеге, тарихчылар, укытучылар алдында лекция укуы беренчегә түгел. Идрис Мөдәррис улының 20нче гасыр башында татар музыкасының булмышына, композитор Солтан Габаши тормышына, иҗатына багышланган чыгышлары һәм гомумән татар музыкасы өлкәсендә башкарган барлык эшләре халыкны мәдәни яктан агарту өчен нәтиҗәле юнәлешләрнең берсе. Дастан яшәргә тиеш. Ул яши кайда? Ул башкаруда. Менә бит аң төп әйбере. Башкарылса, укылса, көйләнеп җырланылса, әйтелсә, көй белән әйтелсә. Менә аның яшәүше. Иң мөһиме шул, халык арасына чыгарып, халыкка күрсәтеп, аны башкару сәнгате итеп күрсәтү. Уфада татар зыялылары клубын оештыручы Нәфисә Акчуринның Дастаннар темасына әйтелгән фикерләре соңгы айларда интернет басмаларда һәм социаль челтәрләрдә киң таралды.
Гомумән, бу тема буенча Башкортстанда актив эш җәелдереп җибәрүчеләрнең берсе ул. Dastanlar турасында нәрсәдер әйтергән алда dastanlarны бит әле укып чыгарга кирәк. Без аларны 3 тапкыр җыелышып укыдык инде. Dastanlarны укыганнан соң лекциялар да ныграк аңлашыла. Бүгенге лекция турасында сүз юк, видео булыр. Без аны Идрис Мударисович һәм Мәрьям Султанова клубы исеменнән татар дөньясына бүләк итәчәкбез. Чара барышында Идрис Мударис улы Дастанның барлыкка килүе, аның төрләре турында сөйләп кенә калмады, ә Юсуф кыйсасы, Буз егет, Сәйфелмөлек кебекләрне көйләп тә күрсәтте. Туар кояш, тулганы ай һәм 11 йолдыз, барсы миңа төшемдә баш иде төптүз. Лектор әйтүенчә, ул кандидатлык диссертациясын яклаганда Дастаннар темасына да кагылып, татар-башкорт җырларының, халык авыз иҗатының барлыкка килүе, аның профессиональ дәрәҗәдә күтәрелүе буенча күп материал барлаган. Гыйльми эшендә башка чыганаклардан тыш Флора Урманчы бастырып чыгарган Дастаннар китабына таянган, шулай ук башкорт фольклорын өйрәнүче Әхмәт Сөләймановның ярдәмендә күргән. Казанда иң зур архив ул язмалар буенча халык җырчыларына, халык дастанчылары, кыйссачыларына язылган күп мәйберләр Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел һәм әдәбият сәнгать институтының фондында саклана. Алар фольклор материал булып, алардан өйрәнәләр, чыгаралар фольклор җинтиклары, ләкин башкару мәсьәләсе тагы да. Аларны өйрәнеп, аларны тапшырып, аларны чыгару мәсьәләсе, ул мәсьәлә менә юк дәрәҗәдә. Күтәренке рухта үткән чарадан битараф калучы булмады. Килгән кешеләр спикерга бик күп сораулар бирде. Чарадан соң да таралырга ашыкмады. Шушы бәйтләрне, мөнәҗәтләрне, дастаннарны укып, ничектер үзе популярлаштырсак, яшьләр арасында да, балалар арасында да җиткерсәк бик әйбәт булыр. Уфадан Гөлшат Сафина, татарлар. Узган тапшыруларыбызның берсендә без Ульяновск өлкәсенең Барыш районы Калда авылы балалар бакчасында милли тәрбия бирүнең түбән дәрәҗәдә оештырылуы хакында сөйләгән идек. Тапшыру эфирга чыкканнан соң төбәкнең Мәгариф министрлыгы һәм татар мөхтәрияте вәкилләре кабат әлеге татар авылында булып, мәктәптә ана теле укыту һәм дәрестән тыш чараларның ничек оештырылуы белән танышып кайттылар. Алар арасында безнең хәбәрчебез Рамис Сафин да бар иде. Сүз аңа. Алдан әзерләнгән программада Калдының балалар бакчасына бару каралган булса да, оештыручылар язгып чиракка һәм авыруларга сылтау итеп, анда керүне кирәк санамадылар. Узган килүдә без чыннан да балалар бакчасында аз гына да татар мөхитен күрә алмадык. 57 татар баласы йөри торган бакчада татар рухы бөтенләй тоелмады. Алар белән бар тик русча гына шөгыльләнәләр. Җыр, музыка дәресләре дә русча гына алып барыла. Алай гына да түгел, татар телендә әкиятләр, методик кулланмалар да күрмәдек без. Это по-русски как будет? А мама по-татарски как будет? Мама по-татарски. А? Неней? Неней. Ага. А хлеб по-татарски, знаете, хлеб как будет по-татарски? А? Суп? Без кая күрәләбез, учебниклар татар теле буенча менә җырлар, анда песенниклар бардыр сезнең татар телендә бармы шу җыр китаплары, шигырь китаплары каян алып өйрәнәсез? Юк, татарскилар без хәзер на данный момент безнеке юк. Әники алар ни алмыйсыз, ни сорамыйсыз? Татар авылы бит инде бу. Шулай да бакча мөдире 1-2 китап тапты. Алар Гаяз Исхакый белән Шиһабетдин Мәрҗәнинең сайланма әсәрләре иде. Аларын да без килер алдан гына каяндыр табып китергәннәр. Бирдә татар телендә аралашуны гына түгел, башка ялаларыбызны да катгый тыйганнар. Балалар бакчасында татар дигән нәрсәбез юк. Балаларыбыз үземнең кызым бакчага балалар бакчасына йөрде, татарча бер сүз дә белмәде. Татарча бер сүз дә белмәде. Без инде альхамдулилlah, например, ашап бетергәч телдә альхамдулилlah дип ашап бетергәч битебезне зөбрә идек. Килә бер көн кыз балалар бакчасыннан әйтә, әтикә, болай эшләмим ди. Не? Анда әттеләр болай эшләргә ярамый. Битене зөбрәмәй ярамый. Мин әйтәм, син әйтәм, мулла кызы Себер. Альхамдулилlah ашадык, эчтек, Аллага шөкер. Альхамдулилlah, бер вакытны балалар бакчасына киләм дә, кызым каршы йөгереп килә. Апасы әйтәнде, "Он за тобой папа пришел", дип. "С тобой папа пришел". Ты боролда, "У меня папы нету", ди.
Как у тебя папы нет, ди? У меня папы нет, у меня только Атика, ди. Моннан берничә ел элек әлеге саф татар авылындагы бу бакчаны ачканда аңа чытырдаттырып Семицветик дигән исем куйганнар иде. Инде автономия әйтә торгач, аны быел татарчага алыштырырга булганнар. Бакча уставына үзгәрешләр керткәннән соң ул Кояш кай дип аталачак. Без дә бакчага буш кул белән килмәдек. Сабилар өчен дистәләгән әкият китаплары, кызыклы стәл уеннары бүләк иттек. Шушы авылда туып үскән Советлар Союзы герое Ибрахим Биркутов исемен йөртүче авыл мәктәбендә бүген 142 бала укый. Динамика, конечно, әзәй бараланнар елдан ел, демографиябыз кайтара бара. Ну, безнең авылга 142 алан, где-то 5-6 елга пока шул динамика тора. Мәктәптә татар теле укыту бер кайчанда туктатылмаган. Бүген ана теле дәресләре 1нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка кадәр атнасына 2 сәгать укытыла. Газер безнеке 9-11 генә яхшы сөйләшәләр, башкалар русча сөйләшә башладылар. Менә урамда да балалар урамда да, өйдә дә русча сөйләшәләр. 90-нчы еллардан бирле мәктәптә татар теле һәм әдәбиятын укытучы Эльза Хыснетдинованың укучылары районда, өлкәдә генә түгел, Казанда узучы бөтен Россия бәйгеләрендә дә җиңеп кайталар. Сегодня вот я присутствовал на открытом уроке Эльзы Шамилевны. Это прекрасный преподаватель, прекрасный педагог. Это не то, что ради лести, а ради, говорю, за то, что это такой человек прекрасный, который вкладывает свою душу ребятишкам и учит их родному языку. Әмінә монысы мәктәпнең 2нче сыйныф укучылары. Биредә килгән кунаклар катнашында татар теле буенча ачык дәрес бара. Нинди алмадылар? Ну, Руслан, пешкән кил. Пешкән соң нинди значит? Спела. Яблоко? Спела. Спела. Кальшаян спектаклен карыйбыз, анын сын кабын күле буенда йөрербез дип уйлыйм. Шуннан да мәктәптә татар теле укыту буенча шартлар тудырылган. Махсус ана теле бүлмәсе бар, укыту өчен дәреслекләрдә методик кулланмалар да җитәрлек. Мәктәп үзе дә ел сайын Казаннан дәреслекләрне күпләп сатып ала. Узган ел 37 мең сумлык алган булсалар, быел 26 мең сумлык татар теле һәм әдәбияты дәресләрен алганнар. Ата-аналар гариза язсыннар да балаларның теләге генә булсын. Балалар весе яхшылар. Алар һәр вакыт бала ул бала. Алар яхшылар. Алар белән эшләргә бер шатлык. Әлеге балалар бик любознательнылар, бик акыллылар. Балаларның татар телендә шигырьләр сөйләп, җырлар җырлаганын без дәрестән тыш узган чараларда да күрдек. Сүз дә юк, мактауга лаеклы эшләр башкарыла. Һәр төрле бәйрәмнәр, фестиваль, конкурслар, бәйгеләр уздырыр өчен монда акчага кытлык юк. Акча белән бездә предпринимательләр, организациялар бөтенесе булышалар. Нәрсә кирәк, күпме кирәк, ул вопрос бер. Организационный вопросларны ясыйбыз, бөтенебез сообща бергә. Барыш районыннан Рамисафин татарлар. Бүгенге менә шулар. Дөньяларыбыз тыныч булсын, тоткан уразаларыбыз кабул булсын дип тапшыруыбызны төгәллибез. Исән-имин булыгыз. Сезнең телекләрегез тормышка ашсын өчен, аның тирәсен 7 тапкыр узарга кирәк. Айда бар идеме? Узган гасырның 30-нчы еллар башында Биреге магнитка төзелешенә Татарстан Ишбобой бай тарихлы авыл. Күренекле шәхесләре Башкортстанның төньяк көнчыгышында урнашкан Лаклы авылы бүгенге көндә бер үк кырбасуында корбыз, кавын, каба үсә. Халык әйткән алсын дигән. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез.